أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وسيدنا محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ومن والاه. الحمد لله أول والآخر وظاهر والباطن، خلق فسوى وقدر فهدى، بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Хөрмәтле мөмин мөселманнар, газиз дин кардәшләребез, инде барчагызны да шушы бик фазиләтле һәм инде әһәмиятле җомга сәгатьләребездә күрергә бик шатбыз. Барчагызны сәламлибез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Аллаһтаның сәламе, рәхмәте, нигъмәте һичшиксез инде шушы җомга сәгатьләребезгә килгән һәм инде изге теләкләрне, ниятләрне, кылган догаларны Раббыбыз Аллаһ кабул кылсын, биргән садакаларны, янә шулай кылган изгелекләрне Аллаһ субханаһу ва тааля кабул кылсын, хата кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә, максатларга ия булып, шулай бердәмлектә, бердәмлекне сизеп, чыннан да инде өлфәт, мәхәббәт Аллаһ Раббыбыз инде мөмин мөселманнарның каләпләренә керттем дип, шушы инде мизгелләрне без инде сизеп, Аллаһга шөкер, менә бердәмлектә, бер сафларда Аллаһ Тәгаләгә шөкер йөзеннән, рәхмәт йөзеннән һәм инде фарыз булган гамәлне үтәү нияте белән бүгенге көндә җыелдык. Аллаһ Тәгалә разый булсын, кабул кылсын һәм инде хата кимчелекләрне гафу әйләп, теләкләргә, максатларга ия булып, киләчәктә дә менә хәерле изгелекләр, яхшылыклар кылырга Раббыбыз Аллаһ барчабызга да насыйп итсен. Коръәни Кәримдә Аллаһ субханаһу ва тааля, хөрмәтле җәмәгать, ничек тормышны дәвам итәргә, ничек тормышны хакый һәм туры юл белән тормышны алып барырга икәнлеген аңлата. Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва саллям аяклы юл сыман, чыннан да сөннәткә ияреп, һәм инде аның әйткән хадис шәрифләренә без инде һәрвакыт колак салабыз, күз салабыз, ишетәбез һәм инде аның сүзләренә чыннан да инде битарафлыкны күрсәтмибез. Һичшиксез аның булган кыйссалары турында Коръәни Кәримдә пәйгамбәрләр кыйссалары, янә шулай Аллаһ субханаһу ва тааля безгә инде гыйбрәт буларак, безгә күп нигъмәтләрне, күп шатлыкларны һәм инде шөкер йөзеннән, рәхмәт йөзеннән адәм баласы шушы дөньяда, шу тормышта ничек Аллаһ Тәгаләгә шөкер кылырга тиеш икәнлеген без инде һәрвакыт аңлыйбыз. Һәм инде шушы дөньяда Аллаһ субханаһу ва тааля безгә биргән нигъмәтне, шул ук дөньяда булган әһәмиятле юлларны табып, Аллаһ Тәгаләгә ялварып, дога кылган вакытта адәм баласының мал мөлкәте, гаиләсе, балалары һәм инде эш булсын, янә шулай инде ниндидер мәсьәлә килеп чыксын, һәрвакыт Аллаһ Тәгаләгә ялварып, сабыр итеп, Аллаһ Тәгаләдән нәтиҗәсен сорап, хәерле гамәл кылырга Аллаһ Тәгалә барчабызга да насыйп итсен. Кыйссалар турында сүз алып барсак, Аллаһ субханаһу ва тааля Адәм алейһиссәлам кыйссасын безгә чыннан да инде бәян итә. Янә шулай инде Лут алейһиссәлам, анда булган ниндидер авырлыклар, шатлыклар һәм инде хикмәтләр турында Раббыбыз Аллаһ безгә аңлата. Янә шулай инде Лукман хаким турында сүз алып барсак, ансы да бик мөһим. Шушы дөньяда, шушы тормышта балалар белән, ныклар белән һәм инде бу әһәмиятле дөньяда адәм баласына ничек мөрәҗәгать итеп, диннең әһәмиятен, матурлыгын һәм инде ничек җәлеп итә торган ысуллар нинди бар икәнлеген әгәр дә инде сүз алып барсак, һичшиксез менә Лут алейһиссәлам ул инде газиз, кадерле баласына дәгъват итә, сүз белән, гамәл белән һәм инде яхшы сүз белән һичшиксез аны дингә чакыра. Һәм инде Раббыбыз Аллаһ болай дип Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир Рахманир Рахим. Ва лақад атайна Лукману хикма ан ишкур лиллаһ ва ман яшкур фа иннама яшкуру ли нафси ва ман кафара фа инналлаһа ганиюн хамид. Дөреслектә Лукман хакимгә ди без хикмәт бирдек ди. Лукман ул һичшиксез шушы хикмәте белән адәм баласыны һәм инде иң беренче газиз баласын һәм инде гаиләсен, хатынны дингә тарта. Һәм без беләбез, җәмәгать, хикмәт белән гыйбрәт алу, хикмәт белән дингә чакыру ул инде бик мөһим бүгенге гасырда. Газиз булган балаларга, ныкларга һәм инде бүгенге яшьләргә мөрәҗәгать итү өчен без инде аларга шулай бит инде аның әһәмиятен һәм инде сүз белән, гамәл белән без инде җәлеп итәргә тиешле булабыз. Инде Раббыбыз Алла Коръәни Кәримдә безгә болай дип әйтә: "Һичшиксез Лукман хакимгә хикмәтне бирдек", ди. Амин, шушы хикмәт белән ул инде адәм баласына ниндидер ният йөзеннән һәм инде фикер туу буенча ул инде бик әһәмиятле сүзләрен әйтеп, анарга таба инде колакка салып, шушы инде нәтиҗә булгандыр дип Раббыбыз безгә инде әйтә. Әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен шөкер кылсаң, ул шушы шөкер һәм инде гамәл үзенә буладыр, ди. Әгәр дә инде Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер изгелек кылсаң, шушы изгелек кире кайтадыр, ди. Ягъни шушы тормышта Аллаһ субханаһу ва таалагә тәвәккәл кылу нияте белән, әгәр дә адәм баласы яши икән, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен дә, нигъмәтен дә, шатлыгын да бирә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәни Кәримдә дәвам итеп әйтә: "Ва из кала Лукману лиабихи ва хуа яизуху я бунайя ла тушрик биллах инна ширка ла зулмун азим". Монда инде сөйләшү рәвешендә сүз алып барыла. Лукман инде газиз баласына әйтә: "Эй балакаем, ди, Аллаһ Тәгаләгә ширк китермә, ди. Иң беренче Аллаһ бар икәнлеген, бер икәнлеген ант ит. Ягъни ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләрен без еш әйтәбез, кабатлыйбыз. Һәм инде газиз балаларыбызга һәм һичшиксез, әгәр дә адәм баласы шушы дөнья белән хушлашып, авыр халәтенә иреште икән, янәшәндә без инде һәрвакыт әйтәбез: "Ла илаһа иллаллаһ Мухаммадур Расулуллаһ" сүзләрен әйт. Ягъни Аллаһ та бар икәнлеген тикрар ит, кабатла. Һәм инде шушы сүзләр белән без Аллаһ Тәгаләгә якынаябыз. Инде Лукман әйтә: "Эй балам, иң беренче Аллаһ Тәгаләне бел. Аллаһ сиңа бик күркәм нигъмәтне бирде, яшәү рәвешне, нигъмәтне, шатлыкларны, бәрәкәтләрне бирә, ди. Анарга ширк китермә бер кайчан да. Авыр булса да, ди, ниндидер авырлык килеп чыкса, бүгенге көндә җәмәгать шундый әйберләрен ишетергә туры килә. Төрле сферада эшләгән кешеләрдән һәм инде медицина хезмәткәрләре, мәсәлән, шулай бит инде, гаиләсе, токымнары белән медицина белән шөгыльләнәләр гомер буе. Һәм инде әтисе яки инде бабасы вафат булгач, балалар әйтә: Аллаһ Тәгалә анарга ник гомер бирмәде? Ышанмыйлар, ник шулай Аллаһ Тәгалә аны алып китте дип. Ул җәмәгать тәкъдирдән узып булмый, ләкин һәрбер шушы тормышта адәм баласы ул аңлый. Күпмедер вакыт бар, шушы вакытны без яшибез, һәм инде вакыт килеп җиткәч, үзгәртеп булмый бер нәрсәсен дә. Ләкин шушы вакыт арада без яшәгәндә, саулык, сәламәтлек, мөмкинчелек булган вакытта ниндидер үзгәреш кертеп була тормышка. Үзебезне яки якыннарыбызны шулай бит насыйхат буларак, изгеле сүз белән, яхшылык белән без инде үзгәртә алабыз. Бүгенге көндә, мәсәлән, мөмкинчелек бар икән, саулык, сәламәтлек бар икән, без бүгенге көндә эшләргә тиешле булабыз һәм сүзләрне әйтергә тиешле булабыз. Бүгенге көндә бар икән мөмкинчелек, саулык, сәламәтлек, бүгенге көндә изге теләк бар икән, ният белән хаҗ гамәле, шулай бит инде. Хаҗ сәфәренә кеше әгәр дә ниятләгән икән, бөтен ысуллар, бөтен таләпләр бар икән, барырга кирәк. Киләсе хаҗ вакытында әле исән буламы, юкмы, беркем дә белми. Әгәр дә, мәсәлән, бүгенге көндә бар икән мөмкинчелек Рамазан шәриф аенда ураза тотарга, ураза тот син. Чөнки киләсе Рамазан шәриф аенда син сау сәламәт буласыңмы, юкмы, беркем дә белми Аллаһ Тәгаләдән башка. Әгәр дә бүгенге көндә фарыз икәнлеген гаит намазы, шулай бит, фарыз икәнлеген без беләбез шушы җомга сәгатьләребездә, гаит вакытларыбызда бердән булып, әгәр дә бар икән мөмкинчелек, кил син, сафлан, Аллаһ Тәгаләдән ялвар, дога кыл. Аллаһ Тәгаләгә ялварып дога кылган вакытта Аллаһ Тәгалә догаларны ишетүче, изгелекләрне кабул итүче, хата кимчелекләрне гафу итүче фәкать Раббыбыз Аллаһтыр. Шуңа күрә җәмәгать Безнең ниндидер максатлар бар. Һәм иң төп булган максатларның берсе, ул да булса Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алу нияте белән бүгенге көндә без бөтенебез җыелдык. Кемдер шулай бит эшне калдырып, кемдер гаиләсен калдырып, ләкин Аллаһ Тәгаләгә ялвару нияте белән адәм баласы шөкрана йөзеннән, рәхмәт йөзеннән килгән икән, Аллаһ Тәгалә әҗер-савапларны, нигъмәтләрне, бәрәкәтләрне күбрәк бирә, арттырып бирә. Әгәр дә без чын күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен ниндидер адым ясасак, изгелек ясасак, шушы изгелекне әгәр дә Аллаһ Тәгалә кабул итсә, шушы изгелектән күпме нәтиҗә күреп була. Шуңа күрә, җәмәгать, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бирә икән бүгенге көндә иман байлыкларын, без инде Ла илаһа илляллаһ Мухаммадур Расулуллаһ сүзләргә туры калабыз икән, шөкрана сафларына Аллаһ кушкан әмерләргә басабыз икән, тырышабыз икән, һичшиксез, безнең юлыбызда, безнең тормышыбызда Аллаһ та безгә нигъмәтен дә, бәрәкәтен дә, шатлыгын да, кирәк кешесен дә җибәрә, хәерле бәрәкәтен дә бирә, шушы булган эшләрне кире борып, яхшы якка, хәерле нәтиҗәләргә ирешә адәм баласы. Ул Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте, хикмәте һичшиксез киңдер. Бөтенебез аны аңлыйбыз. Ләкин иң төп булган асыл ул инде ышану. Күңел белән, баш белән, фикер белән ышану Аллаһ Субханаһу ва Тааля нинди генә әйбер кун фаякун дип әйтә, әгәр дә инде Аллаһ Тааля әйтә икән, бул дип, шул мизгелдә ул була. Аллаһ Тааляның кодрәте көче бөтен әйбергә җитәдер. Шуңа күрә җәмәгать менә ниндидер кайгы-хәсрәтләргә, гөнаһларга баткан кавымнар, кабиләләр, әлбәттә инде, ниндидер чирләргә, ниндидер газапка һәм инде Аллаһ Тәгаләнең ниндидер җәзасына ия буладыр. Без инде аңлыйбыз кыйссалардан, шулай бит инде, шул ук Лут алейһиссәлам әйтик, һәм аның кыйссасы, аның булган кавымы турында сүз алып барсак. Аллаһ Субханаһу ва Тааля җәмәгать безгә изгелекләр, яхшылыклар тели. Әгәр дә Аллаһ Тааля безгә начарлык теләгән булса, без монда беркем дә утырмас идек. Аллаһ Тааля безгә җәмәгать караңгылыктан яктылыкка илтеп, начарлыктан яхшылыкка илтеп, Аллаһ Тааля безгә юлларны күрсәтә. Адәм баласының нәфесе билгеле, ниндидер әйберләр бар, шәһвәтләр, кайгы-хәсрәтләр бар. Чикләрне шулай бит узабыз кайчакта, ләкин Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек бирә. Шушы хата-кимчелекләрне төзәтү, аралашу, дуслашу, сөйләшү, аңлап һәм инде нәтиҗә ясау шушы тормышта, бүгенге көндә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә безгә бирә икән бу нигъмәтне, без инде әгәр дә яшибез икән, Аллага шөкер. Әгәр дә шушы фикерне без йөртәбез икән, әгәр ниндидер нәтиҗә ясыйбыз икән, без инде Аллага шөкер, хәерле нәтиҗәгә ирештек дигән сүз. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне ярата икән, шулай бит, һәрбер адәм баласының мәхлуклатларны яратып, шушы дөньяда бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне бар итте, безгә нигъмәтләрне бирде. Бүгенге көндә нинди фикер белән, нинди ният белән килдек, шушы изге ниятләрне Аллаһ Тәгалә кабул кылсын. Чыннан да тормышта төрле вакыйгалар, төрле халәтләр бар. Ләкин Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә ширк китермәү, менә Лукман Хәким үз газиз баласына әйтә, бер нинди дә авырлык, төрле авырлыклар була, шушы авырлыкларда да, шатлыкларда да Аллаһ Тәгаләгә ялварып, шөкер кыл, беркайчан да анарга тиңдәш кылма, дип әйтә. Янә шулай, я бунайя, Аллаһ Тәгаләнең инде бик әһәмиятле кешесе шулай бит инде, Лукман Хәким турында сүз бара, Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Раббыбыз аның хакында әйтә. Дәвам итеп әйтә, Я бунай, эй балакаем, ди, шушы тормышта яхшылык белән яманлык турында. Яхшылык кылган вакытта, ди, яхшылык кыл да һәм оныт. Начарлыкны кылма, ди. Чөнки шушы тормышта яхшылык кылган вакытта адәм баласының нигъмәте, нәтиҗәсе бик әһәмиятле һәм күбрәк була, ди. Шушы тормышта бер изгелек ясасак, яхшылык ясасак, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бәрәкәтләр, тынычлыклар һәм инде нигъмәтләр бирә. Инде җәмәгать аннан соң дәвам итеп әйтә, Я бунайя акимис-сала, намазга бас, шөкер кыл һәм инде чыннан да инде Аллаһ Тәгаләгә ялвар дип дога кылып әйтә. Инде җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән Шушы инде изге гамәлләрне башкарырга Раббыбыз Аллаһ барчабызга насыйп итсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Вассамиу дуа. الحمد لله الحمد لله رب العالمين فقال جل وعلا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض الله من خلفائه أربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وارض الله من خلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر صحابة نبيك محمد مصطفى صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Уважаемые единоверцы, хотелось бы напомнить, что Всевышний, наставляя пророков, наставляя нас, и пророк Мухаммад Мустафа, саллаллаху алейхи вассалям, также своей жизнью, своим жизнеописанием, хадисами наставляет нас в правильную жизнь, и дай Аллах Та'аля, чтобы мы смогли взять пользу от этих наставлений. Мы понимаем, что Всевышний нам дает огромную милость для того, чтобы мы смогли поклоняться Господу, слышать Его слова и благодарить, не предавая Ему сотоварища, так же, как делали это пророки, увещевали для того, чтобы мы верили в Господа и говорили «Ля иляха илля Аллах, Мухаммадар Расулла». Дай Аллах Та'аля нам крепкого имана, чтобы наши деяния, они смогли приумножиться в этом мире и в следующем. Вассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Также одно объявление. 31 мая в 9 часов утра у нас будет проходить на территории мечети Ярдам детский праздник. Серова 4А, кто не знает, да, если кому-то информация нужна. Этот праздник посвящен для детей. В предшествии Дня защиты детей и годовщины открытия спортивного комплекса «Дан» у нас такое мероприятие намечается. Дай Аллах Та'аля, чтобы вы приходили и звали детей, внуков. Будут огромные мероприятия, праздничные мероприятия. Дай Аллах Та'аля, чтобы мы все вместе вот на этой территории смогли отпраздновать замечательно этот праздник. Вассаляму алейкум ва рахматуллах ва акимус салях.